Үзем пешерәм һәм үзем ашыйм. Ә сез карап торасыз. Киявең кая? Тапта, тапта, синеке түгел бит. Обязательно зажжем. Дуслар, сәлам. Мин бүген беләсезме кая? Мин бүген Җөри авылында, Питрауда. Питрау беләсезме нинди бәйрәм? Питрау чәчәк бәйрәм. Җәйнең нәкъ уртасы. Шуңа күрә әйдәгез бергәләп җырлыйк, биик, уйныйк, көлик. Кояшта иңеп җаннарга, барлык карендәшләренең дә күңелләрен балкыткан. Җәй уртасы Питрау бүген, ямьле тарлау буенда. Җырулар тыңла, күңел ач, кил син безнең җыенга. Дуслар, ха, беләсезме, мич коймагы пешерәбез. Тәмле чыгыр микән? Ха, карыйбыз. Так. Мич коймагы гадәттә бик тәмле чыга. Үзең пешергән әйбер һәрвакытта тәмле инде ул. С таким венком на каждый день. Әйе, үзем пешерәм һәм үзем ашыйм. Ә сез карап торасыз. Без дә шулай пешерик инде, каясаң. Тәмле. Кеше карап торганда рәхәтрәк икән ул ашарга. Сыер сава беләсезме, авылга кайтып китәм. Әйе. Мондый апаларга сыер саудырасы түгел инде. Сыерга юк сезнең, беләм. Бал белән, май белән чагып, нитеп. Менә ачуланып йөри бу безгә хәзер. Авызыгызны нитим. Коймакка май ягып бирегез. Шешә төшерер инде име. Әйе, менә сагынган чыкканыбыз шулай бит. Әйдә коймак белән беренче йортка кергәч, майга, коймакка бал ягып кабарга кирәк. Әйдә, шулай Киявең каптырыйк. кая? Киявең менә монда булыр. Куй әле. Авызыңа балдан кой. Питрауның иң матур өлеше ул керәшен чибәрен билгеләү. Быел бәйгедә 9 кыз катнаша. Әйдәгез бергәләп карыйк. Стефан Гречка. Сәлам! Сәлам! Что ли? А? Кыскара бит ул. Яшь булганда Безнең катнашучы ул Мамадыш районыннан Анастасия Шумитова. Аралармы? Настя, ничек менә әзерлекләр барды синең? Шуны сөйләп үт әле безгә. Әзерлекләр бик көчле барды. Беренче чиратта мин инде үзем әзерләндем өйдә, әни, мама белән, әбиләрем белән. Ә инде икенче чиратта безне Казанга чакырып 4 көн буе бик күп әзерлекләр барды. Көн, көннәр буе иртәдән кичкә кадәр. Анда инде без төрле төрле фотосессияләр ясадык, видео визитлар төшердек, төрле кызык видеолар ясадык. Син бәйгегә җиңергә дип килдеңме, әллә катнашыр Әлбәттә, өчен генә? җиңергә беренче. Алайса, сиңа уңышлар телибез. Рәхмәт. Фирдүс, сәлам. Бәйрәмнәр белән сине. Син менә Питрауга килдең бит инде, сиңа бер сорау бар. Пешкәшәм ул кем ул? Ә? Пешкәшәм кем ул? Кем? Пешкәшәм, керәшеннәр менә пешкәшәм дип бер кешене атыйлар, име? Ул кем дип уйлыйсың? Бу кан кардәш сүз. Бездә наным дигән кебегрәктер инде ул. Ә кем була ул наным? Якыным. Юк, ул менә ирнең кемедер? Кем дип уйлыйсың? Кан кардәш сүз менә. Җырак түти, менә шундыйрак кебегрәк. Бездә әбзи диләр инде мишәрләрдә. Әбзекәй. Хатын кыз. Пешкәшәм. Юк, әбзи бездә мужик кешегә әйтәләр. Ә менә бу хатын кызга әйтәләр. Хатын кызга. Әйе. Кем дип уйлыйсың? Җиңгәчәй түгел инде җиң. Я, хәзер абыстай әллә? Юк. Керәшенләрдә абыстайлар юк. Юк, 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 абыстай дигән аңлатамы? Юк. Юк, юк. Белмим. Әйтәм. Менә Питрауга килеп шунда белмисең. Бу ирнең сеңлесе, пешкәчәм. Ярар. Гафу үтенәм, без моны Ой, өйрәнәбез. ой. Әйдә, Ой, тап, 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 синеке түгел бит. Аннары тагын бер сорау бар име? Син быел Татмедиага килгәч, син безгә әйткән идең, керәшен җыр яздырам дип. Кайчан булыр икән ул? Менә шуны күптән сорыйсым килә инде синнән. Ул бит менә беләсезме, мин һәр нәрсәгә баштан әзерләнәм. Аны таптым да теге яздырдым түгел. Мин ул җырның эченә керергә кирәк. Ага. Миңа ул бүген такмаклар җырлыйбыз. Такмакларда чын чын әйтәмен, чын әйтәмен, апагым. Менә шушы дине куйдык. Музыканы куйдык. Ага. Мин менә ниндидер милләт җырын җырлар өчен миңа анарга керергә кирәк. Миңа аның киемен керергә, киергә кирәк. Менә шул ук аллар күрдем, алмадым. Менә анда бит инде без башкорт милләтенең музыкасын куйдык, биюен. Һәм мин аны баштан өйрәндем. Ага. Тарихын өйрәндем. Шуңа күрә миңа әзрәк менә бүген әле карап торам, игътибар биреп. Костюмнар бик матур, киемнәр бик матур, матур керәшен җырлары бик матур, үзенчәлекле, менә шаккатып, әле бик бәйрәмне күзәтеп торам. Ә менә сер булмаса, ул нинди җыр булыр икән? Син аны әйтмәдең бөтенесен дә. Юк, сер булмаса дип, миңа аны сайларга кирәк. Керәшен җырлары бөтенесе матур. Минем харизмга да туры килсен. Әйе. Аңлыйсың, әйме? Әйе, әйе, Шуңа күрә шулайрак. Ярый, рәхмәт бик зур. Бәйрәмнәр белән. Бәйрәмнәр белән, Петро бәйрәме белән. Татарстаныбызда менә күп милләтлелек, күп милләтлелек һәм бер-берсенә хөрмәт менә күренеп тора. Менә ничә мең халык монда. Петро бәйрәмендә монда Башкириядән башкорт милләте дә, татар милләте дә, керәшеннәр дә монда, урыслар да монда, чуашлар да монда. Менә бу һәрбер безнең Татарстанда үткән бәйрәм Сабан туемы, Питраумы, әйме? Уяв чуаш бәйрәмеме? Алар безне берләштерә, безне бердәм ясый. Менә әле сөйләшеп торабыз керәшен кызлары белән. Шул хәтлем тату, шул хәтлем рәхәт безгә. Бәйрәм белән. Рәхмәт. Илебез тыныч булсын, сугыш булмасын. Менә бу коронавируслар бетсен. Менә шулай иттереп, ничек менә гасырлардан гасырларга бер-беребезне хөрмәт итеп яшәдек, туганнарча шулай яшик. Рәхмәт бик зур. Римма, зажжем? Обязательно зажжем. Ничек ял итеп кайттың? Отлично. Нормально. Нинди яңа җырлар белән, бәлки берәр керәшен җырлары бардыр. Керәшен яңа җыр чыгачак. Чыгачак? Тиздән, да. Сер булмаса нинди? Татарча җыр чыгачак. Сер әйтмим пока. Әйтмим. Ну, ул җыр бик борынгы җыр булачак. Керәшен халык җыры бик борынгы җыр. Современный ладта булачак. Обязательно Лазаржовский булачак. Кайчан кияүгә чыгасың әйт әле менә безнең караучыларга. Башта сине бирәм аннары үзем. Син миннән зуррак бит. Мин зурларга юл бирәм. Да ладно. Да. Әле 33-тә генә нормально. Ә, ярый. Ярый. Шуның белән безнең репортаж тәмам. Шундый күңелле булды. Киләсе очрашларга хәтле.